Егетләр, менә ничек үтте елыгыз? Үзегезгә һәм дусларыгызга, милләткә файдалы эшләр эшли алдыгызмы? Миңа калса, һәрбер көн эшләнергә тиеш һәм инде яшәргә кирәк һәрбер көнне файда итеп, булсын ул үзең өчен, булсын ул милләт өчен, булсын ул үзеңнең гаиләң өчен, һәм инде аерым гомумән бер ел өчен нәтиҗә ясау авыр. Ничектер истә калган мизгелләр буенча шулардан чыгып, әгәр дә анализ ясасаң, миңа калса быелгы ел бик уңышлы булды дип әйтеп була, әмма анда да үзенең тискәре яклары булды. Бу инде кайбер сәяси күренешләр, диндәге күренешләр, кайбер нәрсәләр артык әйбәт булды. Ул да булса, ничектер, менә шәхсән үземнең кеше буларак формулашуым ничектер җитдилек керде буга инде. Һәм инде минем быел өйләнмәвем, мин аны белмим, ничектер яхшы якка кертергәме, юкмы икән, әлегә билгесез. Аллаһка шөкер, милләтебез һәм инде Татар яшьләре бигрәкте. туган ягыбыз тыныч булсын иде, менә киләсе елларда да инде көтеп калабыз, киләсе елдан тагын да күбрәк уңышлар. Татар яшьләре өчен ничек? Быел алар нәрсә, күңел генә ачып йөрделәрме син үткәргән чараларда? Ягъни син алып барган чараларда, әллә инде ниндер уйланулар да, телләрен дә арттырдылармы, татар телен? Татарча сөйләшүне арттырдылармы? Татар яшьләренә килгәндә, татар яшьләре бүген бик төрле. Бар аларның арасында ял итеп кенә йөрүчеләр бар, инде күңел ачып йөрүчеләр бар. Дөрестән дә үз-үзенә файда эзләүчеләр, ниндидер иҗади шөгыль белән шөгыльләнүчеләр булсын, шигырь язучылар, менә инде Илһам иҗади берлеге, Әллүки, менә шундый өлкәләрдә үзләренең иҗатларын шарлаучылар бар, әлбәттә, шулар арасында югарыдан карап инде татар мәсьәләләрен хәл итүче, менә кызганыч, без шушы хәл итүче һәм инде татар милләтен күтәрергә тырышучы кешеләр арасыннан Руфанага Миңнуллинны югалтып, бу инде менә 2012 ел өчен миңа калса бик зур югалтуларның берсе. Чөнки татар яшьләре арасында менә алыштырырлык һәм инде үрнәк алырлык кешеләр бик аз. Бар алар, әмма алар ничектер яшьләрдән ераграк сыман тоела. Әмма без теләп калабыз инде менә теге аксакалларыбыз ничектер яшьләргә якынрак булса инде, һәм яшьләр дә аксакалларыбызга аларның фикерләренә тартылсын иде. Әгәр дә яшьләребез үзләренең энергияларын, татар халкында энергия бик зур салынган, бик зур энергия ята. Шул энергиясын дөрес юнәлештә, дөресрәге бер юнәлештә генә ничектер формулаштыра алса, юнәлдерә алса, минемчә тагы да зуррак уңышларга ирешеп була иде. Менә без дә инде төрле җиргә омтылабыз, бөтен җиргә теге, бөтен тишекләргә барып тыгылабыз. Бу үзеннән-үзе барлыкка киләме, әллә үзегез чынында? Әйдәгез, безне чакырыгыз, әйдәгез, без әйбәт төркем яки әйбәт җегетләр дип әйтәсезме сез? Юк, беркайчан да үзебез тыгылган юк. Күп кенә минем гомумән чакыруга ничектер теге сырланып кына җавап бирәм, ярар, барырмын, тегесе монсы дип кенә бик озак мине селкетергә бу ниде, бу сорауда. Милләт темасы иҗатыгызда чагылыш табамы хәзердә? Элек сез кыю егетләр идегез дип әйтәм, хәзердә шулайдыр инде сез төзәтеп җибәрәсез. Милләт темасы, минемчә, алар безнең иҗат һәм мин үзебезнең иҗатны милләт темасы, менә милләт хакында язусыз күз алдыма китерә алмыйм. Алар бергә үрелеп барсыннар һәм баралар да, минемчә шулай булырга тиеш. Алла бирсә, киләчәктә дә әле без үзебезнең җырлар белән һәм дә татар рухында, бар тик татар сүзләре белән язылган иҗат җимешләребезне сезгә ишеттеребез һәм инде менә бер җырда әйтелгәнчә, бу үзебезнең иҗатыбыздан татар теле авыр хәлдә, язам хәлдән килгәнчә, менә шулай булмасын иде, бары тик безнең телебез үссен иде һәм инде безгә дә шушы телне үстерүгә үзебез башкаларга ярдәм итсә иде, һәм шулай үзебезгә дә әле үсәргә һәм безгә дә ярдәмчеләр, тел үсешендә ярдәмчеләр булса иде. Һәркайсыгыз кайсы юнәлеш өчен күбрәк җавап бирәчәк? Миңа калса, Кайсы өлкәдә дәвам итәсең, кайсы юнәлештә эшләячәксең?
Менә әйтүе кыен, ни өчен? Чөнки үткән елда мин карасам, бүгенге үзем менә бүгенге рәдифкә карасам, 1 ел арттан үткәннән Хәмидә мин үземне танымаячакмын. Мин әйтсәләр, Рәдиф, син үтәге битбокс буенча, татарча битбокс буенча иң танылган артист булсың дисәләр, мен әйтермен, чыкылдырмагыз инде. Татарчасы, битбокстың татарчасы да була. Әйе, ну. Вот. Менә бары тик алга үсәргә кирәк инде. Иртәгә нәрсә белән шөгыльләнермен әлегә әйтә алмыйм. Әмма бүгенгесе көндә мин шөгыльләнәм. Менә туйлар белән, мәҗлесләр белән. Инде кешенең бәйрәмнәрен ишектер матурлап җибәр өчен инде. Һәм инде үзем өчен дә әлбәттә яңа үрләрне ачам, ул да булса менә төрек телен өйрәнеп бетерәсе иде, инглиз телен тагын шарлап чыгасы иде. Әлбәттә рухи үзенчәлекләрне югалтмыйча, кирдән аңа ниндидер яңа шишмәләр, яңа сулар эстәп, яңадан рухи сулышлар алып яшисе иде. Без дә шулай яшәр идек. Иң мөһиме, менә янымның уң ягында утырган егет белән беркайчан да арабызда ниндидер низак булмасын иде. Әгәр безне бергә шулай дус булып, кулга-кул тотынышып эшләсәк, мөһим түгел кайсы юнәлештә эшләсәк тә, ләкин әгәр менә шулай барабер ниләр белән, кешеләребез белән зур уңышка ирешәчәк, кайсы өлкәне алсак та.